исәнмесез. Дөнья студиясында қонақлар еш була, ләкин Уфадан килүчеләр бик үк еш түгел. Бүген бик кызыклы һәм мәгънәле қонақ. Ул Альберт Динуров, Благовещен татар җәмгыятенең җитәкчесе эшкуар. Исәнме, Альберт иптәш? Исәнмесез. Без сез белән яңа гына таныштык. Ничек килеп җиттегез? Аллаһка шөкер, юллар мотор, бик шәп килеп иттек. Нинди җилләр ташлады Казанга? Беренчеме, башка вакытта килгән бармы? Юк, бар. Без менә яңарак кына яскан булып киттек эшкуарлар съездында, теге авыл районнар эшкуарлары съездында. Шуннан менә алып килдем балаларны. Май айында беренче урын алганнар Габдулла Тукайның туган көненә башланган конкурста беренче урын алган балаларны Иске Илек авылыннан бер автобус тутырып алып килдем экскурсияга, аквапаркка, Кремльгә кереп, матур иттереп, бик довольны булып кайттылар. Сез менә үзегез эшкуар, үзегез күренеп тора, шәһәрме, район советының депутаты, димәк, җитди эшләр белән шөгыльләнәсез һәм милли эштә дә. Благовещенскида татарлар күпмерәк ул, анда мин белүемчә руслар яки марилар күбрәк дип саный идем. Күп основной халык урыслар булса да, ул бит инде теге Екатерина вакытында салынган теге Благзавод, плавильный завод аркасында барлыкка килгән шәһәр. Хәзер соңгы вакытта бик күп татарлар килделәр, менә бу Полеев төзелгәч, шуңа тиклем биохимкомбинат төзелгәч, вообще татар авыллары бик күп, шуның өчен татарлар бар. Ничек соң милли тормыш бара? Бу татарлар ничә меңләп баралар сездә? Районда 50 мең кеше, шуларның бер 30%-лыгы татарлар. Күңелгенә яшисезме? Бик буйгып китмисезме? Милләрне онытмыймы? Благовещенский, әле беренче тапкыр сезнең шәһәр районының вәкиле безнең Казандагы шу студияда радио телевидениедә чыгыш ясый. Юк, Аллаһка шөкер, үзебез җыелып, үзебезне поддерживать итеп, ярдәм итеп, үзебезнең оешмада менә Татарстаннан килгән или Башкортстаннан килгән татар артистларына бөтен ниләрне катнашып, ике мәчетебез бар, шул мәчетләрдәге әби бабайларга билетлар алып биреп, теге помогать итеп килгән артистларга җыелышып, бөтен залны тутырып, концертларга йөрибез. Шуннан татар балаларының конкурсы булды, әле апрель азагында әйтеп үттем инде Габдулла Тукайның туган көне 9 авыл шәһәр мәктәпләреннән килделәр, бик матур иттереп, татарча киенеп, егетләр, кызлар, укучылар. Шуларның менә бөтенесендә катнашканнарына приз иттереп 4 июньдә алып бардым. Уфа татар Нур театрына театрга алып бардым, бик довольны булдылар. 6 автобус кеше алып бардык. Беренче урын алганнарны инде шул авыл егетләре, кызлары алып килдем дә Казанга. Эшләр бара, Аллаһка шөкер, ике мәчетебез эшләп тора, әбиләр, бабайлар аппак матур иттереп киенеп җомгаларга киләләр. Эшкуарлар үзләренең эшләрен эшләр, татар халкы бик матур итеп яши. Ул бит килгән татар концертына, театрына баручы тамашачының булмаса, ул да милли җәмгыять анда юк дигән сүз, ул йөрми дигән сүз, милли яшәеш юк дигән сүз. Һәм булган мәчеткә дә кеше йөрмәсә, мөселманы да, татары да юкала башлады дигән сүз була. Менә сезнең инде 15-20 мең татарлы Благовещенский шәһәре бит инде бу әле Казанда ишетелмәгән булса да, димәк бу зур гына җәмгыять була бу сезнең татар җәмгыяте. Кайбер өлкәләрдә 3-5 мең татар дип бик сөенеп оештырып Казанга чакырып торабыз бит. Юк, 20 мең булмаса да, бар. 15 дип әйтә. Теге татар авыллары бар, татарча мәктәпләрдә класслар бар. Бик күп түгел, конечно, шәһәрдә дә менә элегрәк педучилищеда бар, даже татар факультетлары соңгы вакытта бетте, конечно, шул теге элекке президентыбыз вакытында. Теге балалар бакчасында татарча группалар бар, бүгенге көнне, конечно, калган бер генә группада, 10-нчы садикта балалар группасы. Ул садикта группа балаларга мин теге үзем татар костюмнары типтер бирдем, теге концертларда катнашылсын дип. Булай бөтен яктан да ярдәм итәргә тырышабыз үзебезнең халыкка. Сөбханалла дип әйтик, алай милли эшләрнең Благовещенскида шулай әйбәт кенә баруына һәм аның эшендә башлап йөрүче эшкуар Альберт Диnurovның һәм аның дусларының булуында.
Менә Казанда без гел кызыксынабыз, оешмалар ничек яшәп ята икән татар дөньясында, Россиянең төбәкләрендә. Сезнең оешмагыз ничек атала? Аны кем төзеде, кайчан? Безнең оешмабыз шул Башкортстанда татар конгрессы оешмасы бар. Шушында Благовещенскийдәге оешманың мен рәисе. Шул татар укытучылары керә, татар эшкуарлары керә. Шул оешмада матур гына яшәп ятабыз. Ну, 1-2 ел гына элек барлыкка килде. Ну, ул оешма булмаса да, теге официально без катнашмасак та, без, ну, элегрәк та уже шул үзебезнең халыкны поддержать, ярдәм итеп, үзебезнең халыкка поддержка ясап, шул бүтән эшләрендә алып барадыр. Ахар менә конгрессның агзасы булгач, мин республика, Башкортстан Республикасының исполком агзасы уже хәзер җиңелрәк. Хәзер менә теге автобуслар, транспортлар ягында булса да уже оешмага мөрәҗәгать итеп ярдәм алырга була. Инде килеп чыга сезнең оешмагыз Благовещенский татарларының конгрессы, шулай бит? Әйе. Һәм сез аның рәисе. Әйе. Башкортстан дәрәҗәсендә бу оешманы кемнәр җитәкли? Алар ниләр эшләп җимереп ята? Безнең тоже эшкуарыбыз Башкортстан Корылтайының депутаты Загир Хәсәнович Хакимов. Татар яшьләре хәрәкәтендә узак еллар эшләгән. Хәзер депутат инде. Хәзер депутат, Аллаһ шөкер, менә. Ул сезгә ярдәм итәме? Һәм аның шундый район оешмалары тагы бармы? Бар, бүтән районнарда да түгел, но шул өлгергәнчә күп районнарда андый оешмалар бар. Менә озакламый сездә тагы президент сайлауы була бит инде, бит. Рөстәм Зәки улы Хәмитов. Ничек соң бу президент килгәч сезнең тормышлар китте? Хакимият, республикада, шәһәрдә алай кысмыймы сезне? Ну, элекке президентка караганда, конечно, хәзер җиңелрәк. Ну, безнең ышаныч зуррагая. Бүтән ышанычларда әле атланып бетмәде. Ышанычларыгызны, таләпләрегезне җиткереп, язып, трибуналардан, парламенттан яңгыратып торасызмы соң? Торабыз. Ул менә балаларның менә татарча укулары да бик әйттем бит инде 15ләп балалар бакчасында берсендә генә татар бар, группасы бар. Элек күбрәге шуннан менә педучилищеда элек татар факультеты бар. Татар факультеты булгач, анда татар укытучылар әзерлиләр. Бүген ул факультетны яптылар. Ну, элекке президент вакытында. Ну, сораулар күп инде, күп. Алла берсә менә шул сайлау вакытларында үзебезнең таләпләрен, наверное, более конкретно вакыты җитте, сорарга вакыт җитте. Хәзер бит инде. Һәм аның вәгъдәләрен теркәп барырга кирәк инде. Теркәп барырга кирәк. Эшләгән кешегә ярдәм була ул. Сез эшлисез, өметләргә була. Менә Башкортстанда оешмалар күп бит. Бигрәк Уфада. Бит. Менә ничегрәк сез башка оешмаларыгыз юкмы Благовещенскийдә? Үзара тату яшисезме? Мәсәлән, сезнең анда милли мәдәни мөхтәрият бар, шулай ук депутат Рима Утяшева катнашкан, җитәкләгән. Сез менә башка оешмалар белән элемтәдәме или бергә йөриме сезнең җитәкчегез Хакимов менә башка татар оешмалары белән? Алай конкуренция, талаш фәлән сизелмиме? Юк. Сезне тарткаламыйлармы? Миңа кил. Юк, сизелмей. Булай республика күләмендә үзара аралашып яшиләр. Ну, бәлки, конечно, еще тагы ныклашыбрак, бергәләшерәк эшләргә кирәктер. Күп организация булу бер яктан яхшы, икенче яктан теге отрицательный моментлары да бар. Ну, мин үзем аңлавымча, әле күрүемчә, булай тырышып, бер-бер аша аралашып яшәргә тырышалар. Тату инде. Тату. Менә соңгы вакытта Берлек дигән организация килеп чыкты. Барлыкка килде. Алар белән бергәләп эшлибез. Бер генә оешма өстән башкаларына басып торса, әйбәт булмый бит инде. Ну, централизация может кирәктер ул, именно корректировка общей нигә. Булай күп булуы, мин уйлыйм, аның зыяны юк. Һәм соңгы сорау, Казанга килгәч, татар конгрессында нинди дә булса мәсьәләләр шиштегезме? Һәм ничегрәк булды сезнең шыргыл түгел бит инде. Благовещенский конгрессының рәисе татар бөтен дөньяга килгән икән, димәк, сәбәп булган. Әйе, сәбәбе бар. Мин конкретно килдем, менә
Эшкуарлар съезында быйыл яз көне үткәндә Ринат Зинурович әйтте матур иттереп, кемгә кирәк ярдәм мөрәҗәгать итерсез, китаплар белән ярдәм итербез дип. Мин әле конкретно шул балалар китабына заявкалар алып килдем, школлардан җыеп, раналардан җыеп, балалар бакчасыннан җыеп. Шушы балалар китапларын алып кайтырмын. Ну, бүтән вопросларда бар. Шунда параллельно эшләйбез. Иншалла. Иншалла. Тормышка ашыр. Инде көннәр кыр булса да, тормыш авыр булса да, күңелле генә яшибез бит инде. Татарлар да күңел яшасын. Юк, без Менә шәһәр брак битрик әле. Сез нинди машинада килдегез? Без кичә ну машина Казан шулы инде, Казан шаулы ниндидер машина килгәнде. Юк, матур гына машинада килдек. Ну без Нинди марка? Сезнең яңгыр юк икәнен ишеттек тә, без шушы машинага болытлар бераз тагып алып килдек. Кичә менә Чаллы янында бик матур гына яңгыр яуды. Без Нинди машинасы? Безнең машина Cadillac дигән. Кадиллак бик озын машина инде. Ул тиклем дә түгел инде. Ну бар, андый машина белән килгәннәре юк иде әле. Мин шуңа biraz сораячакмын әле анда. Үтәшева нинди машинада йөри, Захир нинди машинада, аныкы Suzuki иде бугай. Анда башка оешмаларында машиналарын яки велосипедларын фотога төшерергә хыялланам. Юк, Аллаһка шөкер, һәр битендә элекке кебек теге 10 ел очыртта торып торырга түгел. Мөмкинлек бар, һәр кредитка да алырга була, машиналар бөтенсендә дә бар. Менә шулай безнең татар күңелле белән бер җиргә дә авып төшмичә, кыен булса да, катлаулы булса да эшләргә тырыша. Сезгә рәхмәт. Казанга килүегез өчен һәм Татар конгрессына, Дөнья студиясына килүегез өчен бик шатландыра торган мәгълүматлар бирдегез Благовещенский шәһәре татарлары турында. Аның Татар конгрессы җитәкчесе шушы шәһәрнең Альберт Динуров Дөнья студиясына кунакта булды. Рәхмәт үзегезгә.